14 яшьтә, әни белән кухняда чәй эчеп утырганда, 9 классны бетергәч, радиодан объявление ишеттек. Шаллы Курчак театрына инде Казан театр училищесына укырга кирип, заочно укырга кирип, эшкә чакыралар яшь артистларны. Мин ул вакытка инде музыкальный лицей битергән театр отделениесен, Бишлегә. Шуңа инде сынап карарга дип экзаменга бардым, алдылар. Татар спектакльләренә тамашачыны җыю бик авыр. Безнең мәктәпләр җитмидер, садиклар җитмидер. Чиста татар класслары, чиста татар группалары. Татар телендә яңа ел бәйрәме уздырыла һәм рус телендә. Икесе дә бер, тегесе татарча, монысы русча. Соң нишләптер бит, бердә менә татар кешесе килеп татарны кыналмый, һаман да русныкын сыра басып тора. Соңгысына хәтлек иртәнге 5тән очередь алып булса да, ул барыбер русны кыналырга җыена. Нигә белмим. Безнең татарча бөек шагыйрьләребез бар. Ул балалар ул шагыйрьләр турында кайчан беләчәк? Әгәр дә без хәзер Гарри Поттерны балалар ярата дип, минем улым менә кичә миңа черепашка ниндзя кирәк ди. Әйдәгез алайса черепашка ниндзя куябызмы татар телендә? Инде теге безнең әкиятләр, һаман да сер тотмас үрдәкләр, кәҗәләр, сарыклар калып торсыннар. Шулай булмый бит инде. Минем уйлавымча, иң беренче проблемасы татар мәктәпләре һәм татар класслары юк. Башта әйтеп китим әле, менә Алла бирса, декабрь аенда татар телендә спектакль чыга. Бүре җиләге исемле. Премьера? Премьера. Соңгы премьера безнең 2 ел элек булды. Менә татар телендә яңа премьера һәм шуңа Алла бирса, бу балалар өчен бүләк булыр дип уйлыйм. Анда яңа художниклар эшли, безнең Түбән Кама драм театрыннан килгән, чакырылган художниклар эшли. Шуңа әлбәттә, менә бу премьерага без татар тамашачысын көтеп калабыз. Күп уйнала торган спектакльләр ул татар телендә Кәҗә белән Сарык, Камыр Батыр, Сер тотмас үрдәк, Су анасы. Бөтенесе дә шундый балалар күреп, белеп үскән әкиятләр. Драм театры артисты ул бит гел күз алдында. Шулай бит. Сез барасыз премьерага Камал театрына дип алып инде. Барасыз, сәхнәдә исемләп беләсез. Ә безне каян беләсез? Кем нәрсә уйнаганын белмисез. Без бит күбресенчә Курчак артында, я гел ширма артында. Балалар бит алар күбрәк без уйнаган герой белән кызыксыналар, ә безнең артистлар белән түгел. Безне ничек белсеннәр инде? Балалар белсеннәр, балалар беләләр. Менә мин үземнең күргәнем бар. Күп вакытта баласын кертеп утыра да, файга чыгып утыра. Үзе кертеп тә карамый. Менә зуррак бала икән, үзе кертеп тә карамый. Әлбәттә безне кем истә калдырсын. Минемчә, без Курчак театры иң беренче театрга һәм шундый нигә инде мәхәббәт уятырачы. Кара, менә килдем әле. Балың бармы? Табамыз. Таба. Мин бит бал яратам. Бал ашыйсым килә. Бал белән чәй эчереп җибәрсәгез, тагын киләм. Ярый. Ярар диде. Ишеттем бит инде, ярар диде.